Қайырлы күн, бүгін біздің тапшыруда Мәскеуден қонақ. Ол Мәскеу һәм Санкт-Петербург қалаларындағы Башқұртстан студенттары һәм аспиранттары ассоциациясының жетекшісі Илшат Рахматуллин. Илшат, қайырлы күн. Илшат, һеҙҙең ассоциация, һеҙҙең мына төркөм, ойошма ниндәй эштәр башҡара? Хәйерле көн, Ғалия. Біздің ассоциация беренсенән студенттарды һәм аспиранттарды берләштерә. Ассоциация берләштерә безнең Мәскәүдә һәм Санкт-Петербургта булган безнең Башкортстандан сығып киткән студентларыбызны, безнең, можно сказать, талиптарыбызды дип тә әйтергә була бит инде. Һәм дә берләштерүдән башка ассоциация төрле саралар үткәрә. Спорт уеннары буенча, теге брейн-ринг форматында беренче курсты багышлау саралары. Һәм дә әлеге вакытта без буласак студентларны Мәскәү вузларына сакырга килдек инде Өфөгә. Бында нинди максат менән килдегез, Илшат? Менә һеҙҙә бар команда, һеҙҙә бар штаб, Өфөлә нимә эшләйегеҙ? Әлеге вакытта безнең башкорт бөтен дөнья башкорттары бинаһында безнең штаб эшләп килә. Ул штабта Мәскәүдән әлеге вакытта укыган студентлары үзләренең вузлары тураһында, буласак студентларга әлеге вакытта булган абитуриентларга үзләренең вузлары тураһында һөйләй. Һәм дә улар үзләренең вузына ничек укырга инергә, нинди предметлардан экзамен бирергә икәнен, һәм дә нинди нисегрәк итеп ятакка урынлашырга, һәм дә нисек безнең һәр безнең килгән вәкилләребезнең үзләренең университетларында бар безнең башкорт клублары. Һәм дә нисек ул клубларга кирип китү тураһында безнең әлеге вакытта штабта булган активистларыбыз дип әйтергә була. Уның тураһында безнең һөйләп, аңлатып әңгәмә апаралар инде. Был елда ассоциация аша, һеҙҙең ойошма, һеҙҙең организация аша күпме студенттар Мәскәүгә инергә теләк белдерде һәм күпме безнең Башҡортостандан Мәскәүҙә уҡыған студенттар һаны бармы? Нисек дип әйтәйем? Точный һандар әлеге вакытта юҡ. Сөнки ассоциацияны без былтыр гына ягынан эшен нисек дип әйтәйем, дәвам итеп башлап ебәрдек. Әлеге вакытта ковидный ограничениялар булган өсөн ассоциацияның эшмәкәрлеге әдгенә туктап торгайны, саралар күп үтмәгәйне һуңгы елларда. Шуның өсөн безнең алдан укып үткән ассоциацияны укып үткән студентлар мәне йылып кире эште ягынан башларга булдык инде. Һәм дә әлеге вакытта былтыргы һандар буенча Мәскәүдә якындаганса 750 беренче курс студенты укый. Мәскәүдә генә. Плюс-минус 400 дигән студент Питерда укый. Уртаһынса где-то 1100-1200 дигән студент укырга ингән. Суларды һанап караһаң, 3000-4000 килеп сыга Мәскәүдә һәм Питерда безнең якташларыбыз әлеге вакытта укып йөри һәм. Әлеге вакытта безнең штаб эшләп килгәндә безнең аша йөздән артыграк дип әйтергә була абитуриент үтте. Улар һәр береһе ничек дип әйтәйем, индивидуаль консультация алдылар. Үзләренең биргән имтихандары буенча, үзләренең әлеге булган ничек диеге биргәне результаттары буенча. Һәм дә без уларга күрһәтеп бирдек инде кайсы вузларга улар укырга кирә аларларын. Һәм дә ул вузларның нисек укырга кирәгә түгел, нисек унда яшәп китергә, нисек аралашырга, нисегрәк итеп теге безнең әйтәм тагы берде башкорт клубына кирип китергә, һәм дә буласакта Мәскәүдә булып ассоциацияның активисты булып, үзен
теге актив яктан ничек күрсәтергә икәнен аңлатып бирдек инде. Мана безнең дусыбыз Юма Сей. Кемдер оны нимәгәлер белмәй, был Юма Сей ул безнең Сей. Уны мана Wildberries сайтында ла төрле безнең Өфе магазиннарында ла һәм почта аша уларды һатып алырга була. Ул ысын Сей. Башка сәйләр бар, Индия, Кытай, төрле илдәр сәйләре бар. Ассортиментын карагыз, монда һәм мана теге ссылкалар, ВКонтактелар, Wildberries'тар инеп карагыз, заказывать итегез. Кемдер белмәй, кемдер белә, мин Мәскәүдә 10 ел эшләнем һәм укыным. Онда төрле күп саралар булып торалар, күп теге. Онда күп кызык нимә инде, арна һайын бермә булып тора. Шулай итеп, торга килә Илшат. Мәскәүдә ниндәй яшьтәр өчен секциялар бар, саралар һаман үтәме, теге занятиялар, бейеү, йырлау дигәндәй бернинди шундый направлениялар безнекеләр өчен бармы? Мәскәүдә ысын әйткәндә саралар күп үтә. Мәсәлән, Мәскәүдә Мәскәү башкортлары корылтайы бар, төрле ямагат оешмаларын берләштереп төрле саралар үткәрәләр бит инде. Һәм дә безнең представительствоның үзенең бинаһында күп саралар үтеп торалар. Ысын әйткәндә, Мәскәү бик гөрләп һәм актив яшәй. Әйтеп киткем килә, без студентлар өчен үткәргән саралар турында. Студентлар беренче курс студентлары дип әйтергә була бит инде. Улар укырга кергәс, иң беренче без уларны сентябрь аенда бөтенләй ятактарына урнашып беткәс, октябрь аенда без уларны беренче курсларның багышлауына сакырабыз. Ул багышлауда без бүтән булган беренче курс студентларын ялып итәргә тырышабыз һәм дә улар өчен төрле ничегрәк дип әйтәм, encounter форматында, encounter уенын ишкәнегез бардыр, шундый форматта без үткәрәбез улар өчен ярышта дип әйтергә була. Беренчедән уларны бер йыеп, таныш булмагандарды таныштырып, улар арасында команда барлыкка килтереп, команда барлыкка килтергәс, бүтән Мәскәүдә урнашкан тарихи объекттар буйлап үтергә кушабыз инде ул заданиялар буенча. Әмма ләкин ул тарихи объекттар буйлап улар просто гына карап үтмәйләр, ул тарихи объекттар менән безнең Башкортстаныбыз менән бәйле була. Шулай итеп, һәрбер этапты үткән һайын, һәрбер этапта үзенең мәсьәләһе була, һәрбер мәсьәләне сискән һайын улар бер Башкортстан турында берәй яңлык белеп калалар, то ли тарихи, то ли современ вакытта булган, то ли нимәләр урнашканын. Соңыннан ноябрь аенда Квенца безнең студентларыбыз өчен квиз үтә. Квиз ул безнең Башкортстанга бәйле була, чөнки 4 ноябрь халыкара байрам бит инде. Шуның өчен шул байрамга арнап безнең Башкортстандан чыккан студентларыбыз өчен квиз үткәрәбез. Квизда квиздән өчен үткәрәбез, чөнки квизлар әлеге вакытта бик популяр. Өфөләләр, мин ишеткәнем бар, тик еш үтә ул. Төрле командалар йылышып бер-беренең арасында ярышалар. Шундай квиз без Башкортстанга арнаган квиз менән үзебезнең студентларыбызга тоже сара үткәрәбез ноябрь аенда. Уннан декабрь аенда безгә быелгы вакытта без үзебез яңа форматлы КВН дип әйтергә була микән. КВН түгел инде, башкорт стендапы форматын үткәрә башланык. Үткән уку елда аудиториянан бик нык яхшы отзывтар алгас, шуны эште дәвам итәргә булдык. Шуның өчен декабрь аенда лабелһә безнең зур стендап, башкорт стендапы дигән сара үткәрергә безнең планыбызда тора инде. Уннан студентлар безнең каникулга китә, сессия башланалардан. Январь аенда без уларны нык сараларга ялып итмәйбез, чөнки уларның иң беренче
булып тора мәсьәләһе ул белем алырга. Белем алып сессиялар не багалар. Февраль айында уларды көтә безнең елда үткән Мәскәү Халыкара конкурсы. Да, Мәскәү Халыкара конкурсы елдан ел үтеп килә. Һәм дә елдан ел һәм дә иң ничек дип әйтәм, үз халкын күрһәтерлек башкорт кызларын хайлап алабыз. Һәм дә елда мәсәлән Өфөлә саралар үтә, без аларны Өфөнең ярышлар, Өфөнең халыклар конкурсына җибәрәбез инде. Быелгы үткән Мәскәү халыкаенда без хатын-кызның матурлыгына, не только матурлыгына каранык, һәм дә үзенең эске дөньяһын карап, и уның эске дөньяһын күрһәтергә тырыштык инде. Нисегрәк итеп Мәскәүгә барып эләгеп, башкорт кызлары үзләрен тоталар, ниндирәк эталондар менән булып, һәм дә ниндирәк булырга икәнен вот шул Мәскәү халыкая аша күрһәтергә тырыштык инде. Мин уйлавымча, без үзебезнең мәсьәләбезне то есть үзебезнең алдыбызда куйган максаттарга ирешә алдык дип. Нимәгә кызык? Ошо сараларды безнең профессионал режиссерлар, профессионал ярсылар үткәрмәй, күбегенчә үзебезнең 3-нче, 4-нче, 5-нче курста укыган студентлар үткәрә. Бик кызык булып килеп чыкты быел. Безнең Мәскәү халыканың режиссеры геолог булып чыкты. Иң төп организаторы килеп чыкты ул материаловед, мы яңлышмагам, ысын әйткәндә технический вузда укыган студентларыбыз ул сараны үткәрделәр. И безнең планыбыз буенча быел, точнее, быелгы киләһе уку елда үткәреп карарга башкорт регатаһын. Елда Мәскәүдә безнең бар команда, башкорт Агыйдел исемле команда бар. Агыйдел исемле команда Мәскәү ярышларында ла һәм дә Мәскәүдә үткән Башкирский Һабантуйда ла үткән ярышларда теге беренче урыннарны яулап тора. Шуның өчен әлеге вакытта безнең хатын-кызлар команда һәм егетләр командаһы бар. Уларның нәйләре, ничек дип әйтәм, под руководством ул уже опыт йыган спортсменнар менән бергәләп киләсәктә башкорт регатаһы үткәрергә дигән безнең план йөртәбез. Ул безнең әлеге вакытта теге, ничек дип әйтәм, основной гына саралар, һәрбер ай һайын төрле сара үтеп тора. Футбол ярышлары үтеп тора, волейбол ярышлары үтеп тора, баскетбол ярышлары үтеп тора. Һәм дә безнең дискурс дигән бер оешмабыз бар. Оешмала түгел инде, дискурс дигән бер направление, проект. Ул дискурс проектында безнең студентларыбыз, әйтеп китергә була, яшьләребез үзләре бер-бериһе менән осрашып түгел, без төрле безнең Башкортстандан чыккан төрле таныклы спикерларны чакырдык, улар менән осрашуу үткәрәбез. Һуңгы гына үткән саралар буенча әйтеп килергә була, без Эльвира Ринатовна Айткулованы чакырдык. Госдуманың бинаһында осрашуу булды. Һәм дә июнь айында безнең Лилия Салатовна Гумеровна осрашуу булды, безнең Башкортстандан сенаторыбыз менән безнең, һәм дә параллельно улар студентлар экскурсия үттеләр инде Совет Федерацияның зданиеһында, ничек парламентарийлар ничек эшләгәнен күреп кайттылар. И һәм дә май айында безнең осрашуу булгайны МТТның генераль директоры менән Рамил Бикужин безнең агайыбыз менән. Ул безнең Абиялил ягынан сыгышлы, әлеге вакытта Мәскәүдә бик зур вазифалы эшләп йөри һәм дә үзенең, ничек дип әйтәм, опытымын, тәҗрибәһен әйтергә була, үзенең тәҗрибәһен, үзе ничек яшәгәнен, ничек буласакта зур руководитель булып китер өчен
үзенең турагында күп һөйләнә инде. Вот шундыйрак саралар үтеп торалар. Еш үтәләр, мәсәлән әйткәндә, йоклап ятып булмай. Сәйрелә күбесе өлгерү булмай. Но бик зур рәхмәт Өфөгә кайтып, үзебезнең Юма сәйрәдә силгәнебез өчен. Рәхмәт. Мен ишеткенем, икенче елдан ала бирһә бер социальный проект хамак Алпарага уйлайһыгыз, ул мана инвалид булган студентларны Мәскәүгә укырга индерергә уегыз бар. Һәм мана шул турала һорайм дигәнем, ул касан буласак һәм ысым шундай бармы планагыз? Асын әйткәндә, мин инклюзия темаһы менән бик күптән шөгыльләнәбез. Шөгыльләнәм дип әйтергә була. Минең үземнең эш урынында урта профессионал уку йортында эшләп йөргәндә, Рославлда это колледж, среднеспециальное образование. Ошо уку йортында эшләгәндә, без үзебезнең уку йортыбызда укыган студентларыбызга һәм дә мәктәп укучыларын төрле ярышларга сыгыра торгайнык. Ул ярышларның арасында ул Обилимпикс ярышларына да катнаштык. Һәм дә ул Обилимпикс ярышы инвалид балалар өчен барлыкка килтерелгән ярыш. Ул ярыш үзенчәлекле һәм дә үзенең шарттары бар катнашыр өчен. Унда катнашкан бала киләсәктә үзен төрле яктан үсештерергә ярдәм итәргә может инде, һәм дә иң мөһим төп задача булып тора дип әйтәм, ул баланы укырга кертергә түгел, эшкә урнаштыру буенча. То есть ул ярышта катнашкан как бы участниклар үзләре киләсәктә уларды эшкә урнаштыру өчен, эшкә урнашу мәсьәләһе еңелрәк барган өчен үзләренең профессионал якта ярышларда катнашалар. Шул яктан эшләгәндән һуң без Мәскәүдәге бер университет менән дуслаша башладык. Ул атала Московский государственный гуманитарно-экономический университет дип. Әлеге вакытта ул университет менән безнең договор подписанный, һәм дә киләсәктә ул уку йорты менән бергәләп безнең Башкортстанда укыган инклюзия направлениеһендә үзебезнең Башкортстаныбыз менән эшләргә дигәндә уйларыбыз бар. Алла бирһә, бүтән килешүләребез тормышка аша, икенче елда буласак абитуриентларга ошондый ярдәм пулын уза алырбыздыр дип уйлайбыз. Ул уку йортында асын әйткәндә безнең клубта эшләп килә. Онда безнең студентлар да укый, 20 студент укый ул уку йортында. Шуның өчен ничек дип әйтәм, Башкортстандан сыккан якташларыбызның сообществосы бар. Шуның өчен ул уку йортында ул сообществоны иншалла көчлерәк итеп, тыгызлырак итеп эшләп улар менән безнең укыган абитуриентларга ярдәмдәшеп, киләсәктә бергә теге карашып, уларды төрле безнең сараларыбызга ялеп итеп эшләргә дигән планнарыбыз безнең бар әлеге вакытта. Килеп саха был уку елында эшне башлап ебәрелде дип әйтәм. 2009-дан олыларга хөрмәт, кустыларга кулдан, узар күп вакыт, тупактар югалып калды. Амин, амин. Сын күңелдән ялт
Яптым ишектерді Шеклендім ижатқа хип-хап айтерен Høйерке келеп көңелді бушатамым Сикке енгені пес, сүнкі ол модный туге Her өзі ұсал, сүнкі десяда хуге Инунан күлхәң тимәкін көтләк үзен Ижат ақсанан үсті, шуға мағана түзір Дүді ағымға қаршы, ярдар ташқан сашу Емағыд ғафу етің, емсі уғалта башын Еші хүлдәлер бұнда, адық ит